Мектеп залы тыныч. Һәр сыйныфның бүлмәсе киереп ашып куелган, йомшак кына яңа буяу исе борынга килеп бәрелә. Кайдадыр чиләк куйган сак кына кодак каккан тавышлар ишетелә. Икенче катка менеп, беренче ачык ишектән керәбез. Математика кабинеты. Биредә үз гомеренең 40 елын балалар укытуга, тәрбия эшләренә багышлаган укытучы Сәвия Миннәвәли кызы безне каршы алды. 1981 елда Казан дәүләт педагогия институтын тәмамладым. İnsiyonu tamamlağandan sonra turdan tura men şuşa Kızılyar mektebine işke kildim. Bir yıl menim mektepte işte başlauma 40 yıl. Men balalarını bik yaratam, äli de işimni devam iterge oylayım. Ömür boyu işlev dövründe men her vaqt klas jetekçisi bolup işledim. Bir yıl indi menim klasım 6-nçı klaslar bolacak. Şuşa dövrde mena şulay uq oqıtu tärbiye işlerinde jeteklerge tura kildi. Hem men 10 yıl şuşa işte özümne bağışladım. Oqıtuşılıq hem sınıf jeteklüwden tış Sewiye Sahibullina Kızılyar mektebinde oqıtu tärbiye işleri boyunca da jawaplı. Balalar yegalarını, oğalarını yaxşığına bireler. Biz tübende neticelerine erişkenimiz yok. Yaxşı neticeler bilen район буенча 2-нче, 3-нче урыннарда барабыз. Бу сыныфтан чыгып, инглиз теле бүлмәсенә керәбез. Монда безне инглиз теле укытучысы Айгел Гафиятова каршы алды. Быел аның бу мәктәптә эшләүенә 4-нче ел. Киләсе уку елына әзерлек бара. Эш күп. Кабинетларны әзерлибез, ремонт ясыйбыз, ремонтлар ясалган хәзер. Бакшада эшлибез, бик сөенеп эшлибез, шәһәр мәктәпләреннән аерма бик юк. Мәктәп директоры Альбина Аминова сүзләренчә, узган ел мәктәптә 136 укучы бала белем алган, шуларның 10-сы 9-нчы сыйныфны тәмамлаган. Быел яңа уку елына 1-нче сыйныфка 25 укучы киләчәк. Индира Сайфуллина, Эмиль Бәйрәмов, Баулы телевидение.